Рөстем, буна каралым. Шундай кешеләр булаймы? Шундай тырыштар, сәмселдәр. Бер нимәгә лә карамаенса үз максатына табан баралар. Яси апай, мин шундай. Ой, Рөстем, һин әйтергә лә түгел инде. Һин бит безнең йондыз, тамыр йондызы. Ә мин әле туймазы кызы Камила Янбухтина турасында һөйләйм. Буна үткән ел ул икенче турга үтмәгәйне. Быел ягындан килгән шул кешене кара тырыш димәй, нимә дип әйтәһең инде тагын? Килешәм, быел Камила финалга үтте. Каршы алыгыз, Камила Янбухтина. Һәм алкыштар! Wa-pa-pa-pa.